Тауган авыл үҙенең халкы, бигрәк тә яҡты яҙмышлы шәхестәре менән яҡын була. Стәрлебаш районының Ҡаранай ауылы кешеләрен барлағанда данлы хеҙмәт һәм яу юлы үткән ауылдаштар күҙ алдына баҫа. Кешеләрҙең яҙмышы, уларҙың хеҙмәт емеше, наградалары, иҫтәлектәре тарихҡа шаһит. Атайымдың һуғыш йылларында йөрөп 9 йыл служить итеп, менә ҡарағыҙ, менә Орден Отечественной войны, мәңгелек Красной иҫтәлектәре. звезды, за победу над Германией, был орден, медаль Жукова. Это самое ценное, то, что есть. Гвардейские наверное. Эй, ғорурланды инде. Ғонукларына мына шулай армияға барығыз, биден кеүек парашюттан һикерегеҙ дип. Гел әйтә торғайны. Киң күңелле ине алар, инәйем белә. Кемгә ауыр ваҡыт саҡырып алып, сәй эсереп, туғаным шулай түҙәргә кәрәк, бергә йәшәйек дип. Поштала эшләне. Шунан алып юҡ тороп, ауыл буйлан ат егеп, ауыл шаннардан һөт йыйып издавать итте. Шул хәтле эшләр булды. 2 йәштә лә мин ҡайтам әле колхозыма, эшләйем әле дип, гел шулай нитеп ултырды инде. Ярмыһалдағандар тағын дип, эшел башмаған. Администрация рәхмәт инде, Казакбаев Фәнилгә зур рәхмәт, сертификат биреп, ана үҙегеҙ күрҙегеҙ бит инде, ниндәй матур өй һалып бирҙеләр. Шул хәтле шатланды, 2 йыл йәшәне. Колхоз үсте. Мына мен 14 йыл колхозда бригадир за фирма булып эшләдем. Фирмала 3000-дән артык харык була торган, 800 бәрән була торган. Анда 5-6 хатын фирмала, уннаган ирләр, кеше күп ине. Менә бүгенге көндә көтүчегә кеше юк авылда. Туган авыл һәм туган җир тарихын белү өсөн бүген шәҗәрәләр тергеҙелә. Стәрлебаш районының Ҡаранай ауылы халҡының байтаҡ өлөшө Марс Тимербулат улы Юлдашев төҙөгән шәжәрәлә сағыла. Алла Мурат бабай бар ине, тарихты бик күп белгән. Байбулдин бабай, Байбулдин Нигъмәтйән бабай. Шуан Юлдашев Буранбай бабай. Алар мына тарихты белгән кешеләр шулар була торган. Алар колхозды организовать иткәннәр, эшләгәннәр. Һуш вакытында битенде шул колхоздан бөтен ирләр китеп беткән, был картлар торып калган. Шул картлар барыбер қолынан келгәнсе колхозда алып барганнар бит. Барганнан иштеп кайтканнар. Бүген Германия һугыш башлаган икән. Хәзер котысты икән, кеше төрле хәбәр җибәрә, шулай икән, булай икән, кеше бисәп китәләр икән. Балаларны тотыштырып, торгызып калдырып иратлар безне шулай да булды инде, авылда әр калды иратлар. Атайым, инәем исән, атайым һугышка бара алманы, аны урман кисәргә җибәрделәр. Хәзер бит инде бер кешеләр тик торырга түгел. Авылдағы 100 хатын кызларға қалды, бала салаға қалды. Біз 12-13 яшта хәзер 5-нче класска йөрүләп шунда укырга йөргән булабыз. Шуна безне октябрьдән 15-ләрендә хәтле укытмайлар. Эштә йөрибез. Колхоз эшләйме? Колхоз эшенә. Ура-урабыз. Шунан комбайн утырып һуга вакытта йөреп һугу дигән комбайннар юк. Һаман да аслыганы без уку иткәндә лә юклык булды. Илә күпне егенде халлары сәс мынашлап, адам хайын берде сәсеп мынашлайтып, егенде кул белән сәсә торганнар шул картлар. Урак белән опайлар, инәйләр уралар, көлтә бәйләләр дә, көлтәне хәзер 40-ка ялар, анда 10-армы, 15-армы көлтәне йып. Шул атны үгезме егеп, шул бабайлар көлтәләр ташып, эскерт ияләр, алар баста тора биреп торалар. Алар эшләй торганнар, карт булһалар. Карты шул 60 булганнар, 60-70 булганнар инәләр. Яшелкүл авылы колхозлашыу дәүрендә Ҡаранайҙан бүленеп сыға. Аҙаҡ кире Ҡаранайға күсә. Ҡайһылары 2 ауыл уртаһында утар булып ултыра. Энә итеп 2 авыл, Ҡаранай белән Яшелкүл бесән саба торган. Без салгыларны картайым сүкәй һәрберенә. Менә гәле бай, менә сака, һин сүкә һәм без 2 көн сабалабыз. Картайым матур итеп, честно сүкә бирә һәрбер. Салгы бит сүкәй дә белгәрәк. Без мана шулай ат менәбез дә тарттырабыз, күп тарттырабыз теге.
Апайлар теге арқанды оратып алалар да, мен өтаттырабыз. 16 yaştayım kenge sıklamda. Семья зор, ашарға yok, оқуға кетерге рет yok. 7. класста 5 жыл мен оқып өттім. Қазір менің 63 жылда еттешім вафат болды. Менге 35 yaşında 6 бала өле тұрып қалдым. Соңғы жылдарда мына бригадир болып істеген өтәлсен. Тәулі түрлі істегенім менде анда теге Elbette hemen kişi yetişmeyi, eski tarvanda bir katında, sen sapkanda bir anı sutuyla birerler, onda normal artık o hem 100 gramın artık bile turganlar, şu ayıp yaşap bildiğinde. Biz utadan kaçışlayın, siratka basa turgan, bir beleke gene stakanla arışını verirler, bir balı bak bula sağlarga. Каранайда бүгін колхозда, мәктәптә, медпунктта юк, клуб ябылган. Буш йорттар арасында 23 өйдә 7 тиктәләп кенә кеше яшәй. Карахакал теге восстаниены баттыргас, патша гаскәрләрен касып, алар киткәннәр шул ялага сап киткәннәр дә иршак буена килеп урнаштылар. Бергән алар. Алар Каранай Баратовлар алар нидә бергән сыгып, шунда килеп урнашканнар да 1000 роннан йерде неге алганнар, арендага алганнар. Бердән бер авыл, бүтән безнең якта бергәннәр, башкалары 1000 юрматлар. Таулы дигән карт булган, агай ана 2 булган ана. 2 була. Без моны теге ит куста дигәннән без киткәнбез. Ит кустына киткәнбез. Юлдаш, Таймас, Бекташ, Гали. Буларны моны Каранаевлар, моны булар без Каранайда шәһәрләрендә. Анылар Бекташевлар, Таймасовлар, Юлдашлар күбрәк таралган. Каранай авылында бүген яшәгән гаиләләр, аралар менән танышу, тарих китабын уку менән бер. Шәҗәрәне барлау ул туганлыкты белү өчен кирәк. Юлдашлар белән Таймасовлар бит двоюродныйлар. Юлдашлар белән Таймасовлар бер туган. Шулар бер-беренә кәйгә сыгып өйләнеп беткәннәр. Нәйсә, шәҗәрәләр үлмәгән. 2 сотага елдан һәм Элек без бәлки сакта Каранаевлар күбрәк инде. Каранаев, Арслан, Хажей, Әмирхан, Тимирхан, Сахман, Шакир. Әйтәмит, Каранаевлар бик күп налар. Каранай авылының старостасы Тимир Булат менән Нурия Юлдашевтар мал асрап, умарта тотып, туган авылдарында һаман да ябешеп ятып, дөнья көткән урта буын. Авыл карттары Рәис Кадакбаев, Гаяз Таймасов, Рәшит Таймасовтар исән. Орденлы колхоз ветерандары Галима Акыйкова, Разифа Асадуллиналар балаларына, күршеләренә таянып көн итә. Картаймны ерне башласам, илаем да куям. Никак не могу остановиться. Шул хәтле моң, тарих бит ул. Аны булай гына ярлап булмай башка җирен. Бездә менә утырып алып китә, ялангамы, пешәнгәме, талгамы, утангамы. Ярлап йөри торгайны, ул менә шунда йырлар хәзер менән һутып. Утып калган дип. Каранай авылының халкы, хужалыгы элек-электән игерле, булдыклы булып танылган, дан тоткан. Колхоз бетерелгәч, уның бөтә дөйем мөлкәте күрше Ямгырса авылына ташып алына. Халкы калаларга, тирә-як авылларга күсенә. Был хатаны төзәтергә һаман да беркем дә тотынмай. Киресенчә, калган авыл һаман да юкка сыгу хәлендә. Карнай батыр шул теге Тиньяр Арсланов, Самат Джонаев, Зәфәр Мусаевлар белән бер рәттә хугышкан. Шул хатык баһадир кеше булган ул. Башкортлар шул әлеге тырышканнар инде алдына салган. Рысай батыр титеге айны. Карнай батыр Рысай батыр. Рысай батыр булган. Ул атайымнарның картатаһы булган. Менә теге 7 буынлы хатлы атайым миңа язып калдырайны. Шул 7 буында икенче буында, өченче буында шул Рысай бар ине. Шул Рысай батырды ана шул хугыш вакытында һәлак булган ул. Тәтер баштың мына кайтканда күреп мына ягында бер усты тау бар. Ана шу Рысайды безнең ана шу картатай була ул. Шунда күмгәннәр. Мине нигә патша ягына каратып куймагыз, артымда күмегез мине дип әйтте дип ләйтәгән атайым шуны. Шу Рысай батыр шунда үлеп калган ул. Аслан, Тәтер Аслан ягында Рысаевлар, шул теге Рысайдан Шунда калган нәселдер Рысаевлар бар. Алар көбе татарлашып киткәннәр хәзер. Менә алар менә айтуганнар башкортларны сын башкорт әйтергәннәр. Өршәк елгаһы буйлап төзелеп киткән башкорт авылларының береге Каранай ил батырлары нигезләгән авыл. Кадерһезләнүгә дусар ителгән бындай төбәктәр
Ул ил тарихын кәмһетү, халыкты диненән, теленән, тамырынан айыру сәясәтенең һөҙөмтәһе. Өйләр буш тора, кайтырга кеше юк, балалары я Стартабакта, я Старбашта эшләй, я Салаватта, я Өфөлә. Шуның өчен Карнай авылы яйлап бөтүп бара. Мин шуга бик нык кайгырам. Шундай үҙебеҙҙең күренекле шәхесебеҙ тарихта билдәле Пугачев восстаниеһына ҡушылып, үҙебеҙҙең ер өсөн, үҙебеҙҙең халҡыбыҙ өсөн көрәшкән баһадир кешеләребеҙ нигеҙ һалған ауыл, Карнай ауылы, обречена на вымирание. Шул миңә шундай ҡыйын миңә шуның өсөн бер кеше шул кәрәк түгел. Каранай ауылының халҡы тыуған нигеҙҙең 270 йыллығын билдәләргә йыйына. Һаумыһығыҙ, ауылдаштар, шәжәрә байрамдары күптән үткән. Минең тәҡдим булыр инде былай. Әгәр дә районның етәксеһе ярҙам итһә, анда мөмкин була малсылыҡты үҫтереп ебәрергә. Шул уҡ конидорлар, һарыҡ тотҡан ниләр, бөтөн шуны яңынан тергеҙеп була шунда. Ялан күп. Стәрлебаш ауылының уртаһында Ҡаранай Моратовҡа ҡуйылған һәйкәл, ул йәнә бер һынау, йәнә бер йомаҡ кеүек. Һаҡланырмы илдә батыр рухы, батырҙың теле, яңғырармы батыр йыры, дауам итерме батыр юлы. Башҡорт халҡының ерле, динле, телле, бәхетле булыуы өсөн башын һалған Ҡаранай батыр менән Рысай батырҙар бик күп булған бит Урал буйында. Ауыл хаҡына әйткәнем бар, бына һаумыһыҙ ауылдаштар әйттем, шәжәрә байрамдар әйттем. Мин генә ана шулай итеп ҡайғырып йөрөү белән генә Ҡаранай ауылын ҡотҡарып алыуға бик ҡыйын.